Хөрмәтле мәскәүлеләр, сезгә бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Менә шулар өчен, менә шушында утырган тамашачы өчен, алкышларыгыз өчен, теләкләрегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Безне хөрмәтләп, яратып, җырларыбызны яратып килгәнегез өчен, зурлап килгәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Мәскәү, без сезне бик нык яратабыз. Чыннан да, дуслар, бик менә яндырдыгыз инде, менә чын мишәрчә булды инде бу. Бик зур рәхмәт сезгә. Алдагы елларда матур итеп күрешергә язсын. Мәскәүдә шушындый концерт белән без мин үзем тәүге тапкыр һәм мин шундый коллектив белән шул Мәскәүгә килүемә бик тә шатмын һәм инде тамашачы огонь булды просто. Дуслар, бик зур рәхмәт шоколадыгыз өчен. Шоколадыгыз. Көннәрегез аяз, төннәрегез татлы булсын, сөеп сөйлеп яшәгез. Сау булыгыз! Мәскәү сезгә просто аплодисменты. Хәнис Юсупов!